Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün bizning wagazыбыз azrak antikrizisni bolayındı. Şulay bit. Ne için degende, sileşip alırбыз fakirlik turunda. Fakirlik yani kişinin fakirlik haleti. Biz bitinde hazır köpkene görüp turabız. Hatta kaçağında özümüzden görəбез. Акча жетмей көбәйбергә. Шулай бит. Кемдер квартираларны снимать тора, кемдер машина алырга акча алып тора, кемдер кибеткә кереп теләгән ризыгын да алып чыга алмый. Кай вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, кирәк әйбереңә шулай бит инде акчаң җитеп бетми. Менә шуңа күрә дә бүген сөйләшеп китәрбез факирлек турында. Факирлек ул нинди халат һәм факирлек начармы, яхшымы? Ya bulmasa ondan qutulurgамы, юкмы? Һәм сөйләшеп китәрбез, мөхтәрәм кардәшләр, байларның шулай ук халатлары турында. Без монда рухи факирлек турында сөйләшәсе килми. Шулай бит, хәзер тирәнгә кирип китеп, мәсәлән, бар рухи факир кешеләр, бер һәрвакыт мохтаҗ булып йөрүчеләр, аларга күп кирәк булган кешеләр дип. Шулай ук бар рухлары, җаннары, күңелләре бай кешеләр, һәрвакыт оптимист булучылар, булганга риза булучылар, аның турында сүз бармый бүген. Бүген сүз бара нәкъ менә шушы акчалары күп булганнар һәм акчалары аз булган кешеләр. Бик гади, шулай бит. Факирлар һәм байлар. Күп кенә кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр, үзләрен факирлар дип саныйлар. Факир дип атала кемнең закат түләргә малы юк. Закат түләргә малы булмаган кеше факир дип санала. Инде торырга да урыны булмаган кеше ул мискин була. Мискин, ягъни урамда торучы, снимать түгел бу, урамда торучы кеше. Уман кая барып бәрелергә белми, шулай бит. Бу мискин кеше була. Мискиннәр шулай бит, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вакытында алар мәчеттә торучылар булган. Алар теге мәчетнең бер кыягы булган, сирәк түбә кебек инде, шуның астында торучы кешеләр булганнар. Аларның саннары 70-кә якын булган, уртача. Я кимәгән, я әзрәккән артып китә торган булган. Анда яшәгәннәр мискиннәр, кемнең бер нәрсәсе дә юк. Абу Хурайра шулардан була. Әмма алар һәр вакыт мәчеттә булганлыктан, алар арасында иң галимнәр дә килеп чыга. Чөнки эшләре юк, акча юк, ашарга юк, ничесен, гыйлем аласың. Шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янында көне буе, шуңа күрә дә алар арасында галимнәр килеп чыга, шул исәптән Абу Хурайра үзе дә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шундый классификация дип әйтик инде, факирлар, мискиннәр. Кемнең закат түләрлек акчасы бар, закат түли, ул кеше инде бай булып санала. Мөхтәрәм кардәшләр, факир кешеләр һәр вакытта да үзләрен кимсетелгән итеп саныйлар. Кимсетелгән. Һәм аларның барлыкка килә шундый бер комплекс неполноценности үзенә күрә. Кай вакытта барлыкка килә агрессия. Байларга карата. Без моны беләбез революция чорыннан. Безнең хәзер менә как раз революция булганга 100 ел шулай бит. Хәйрчеләрнең, факирның бай класска карата агрессиясе барлыкка килә һәм шушы байларны талау теләге уяна. Бу нормаль күренешләр түгел. Факир кеше үзенең факир булганына бер генә очракта төшәргә мөмкин. Бер генә очракта без беләбез. Без инде ана карынында булганда ук безнең малыбыз язылып куелган. Бай буласыңмы, факир буласыңмы, акчаң азмы, күпме, бу Аллаһ Тәгаләдән. Монда беркем гаипле түгел. Беркем гаипле түгел монда. Әмма үзеңнең факир булуыңа син бер генә очракта күңелең төшәргә мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килә бер кеше һәм әйтә: "Я Расулаллаһ ди. Мине факирләр сиңа җибәрделәр вәкил итеп ди. Вәкил представитель. Факирләр җибәрәләр үтәр арасыннан бер кешене, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына. Нәрсәгә? Акча сораргамы? Сорау бирергә. Бу кеше сорый Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямнан. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу аңа әйтә: Теге кеше әйткәч, мин факирләрнең вәкиле дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Куан ди. Сине Аллаһ Тәгалә яраткан кешеләр җибәргән ди." Иң беренче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның сүзе шулай бит. Куан ди. Сине җибәргән Аллаһ Тәгалә яраткан кешеләр. Аллаһ Тәгаләне түгел, Аллаһ Тәгалә аларны ярата. Факирләрне, димәк, Аллаһ Тәгалә ярата. Әлбәттә инде алар
иманлы мөселманнар турында сүз бара. Демәк, бу кешеләрне Аллаһ Тәгалә ярата һәм сине җибәргән Аллаһ Тәгалә яраткан кешеләр ди. Шушы вакил әйтә: "И Расулаллаһ ди. Фәкыйрьләр миңа әйттеләр ди, байлар бөтен савапны алып бетерә инде диләр ди. Алар шулай бит борчыла, байларның бай булуына түгел, бөтен акчаны җыеп бетерә инде димиләр алар. Без бит нәрсә дибез? Бөтен акчаны җыеп бетерә инде байлар дибез. Россияны тала бетерәләр дибез, читкә чыгарып бетерә дибез. Шулай бит без шуңа борчылабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вакытындагы фәкыйрьләр борчылганнар, байлар бөтен савапны алып бетерәләр дип. Алар хаҗ кылалар ди. Ел сайын йөриләр хаҗга. Без фәкыйрьләр, безнең акча юк хаҗга барырга. Без мәсәлән хаҗга барган кешегә карарга тиеш шулай бит нәрсә дип. Ул кеше савап ала, и Раббым. Миңа да шундый савап мөмкинчелеген бир дип сорарга кирәк. Теге бай биттеләр инде ел сайын хаҗга йөриләр дип түгел шулай бит. Елына 2 тапкыр гомрәгә йөриләр дип түгел. Савап алганнарыннан көнләшергә кирәк. Без хаҗ кыла алмыйбыз ди фәкыйрьләр әйтә. Алар садака бирәләр ди. Безнең садака бирерлек әйберебез юк ди. Шуннан да садака бирсәң, савап күп була. Фәкыйрь садака бирә алмый, акчасы юк. Алар авырып китсәләр ди, бай кешеләр ди, ризык тараталар кешегә ди. Байлык тараталар ди, садака бирәләр авырып китсәләр ди. Без авырып китсәк, садака бирерлек бер әйберебез дә юк ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай бит күреп тора фәкыйрьләрнең борчылуларын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, фәкыйрьләргә миннән шуны әйтте. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә кешегә берәр нинди яхшылык теләсә ди, ул аңа шушы 3 әйберне бирер ди. 3 әйбер бирелә. Беренчесе, җәннәттә бар рубиннан, асыл ташлардан салынган бер сарай ди. Бу сарайга җәннәт әһелләре, җәннәттә яшәгән кешеләр, менә дөньяда кешеләр йолдызга ничек карыйлар, шулай карарлар ди. Ягъни ул фантастика алар өчен. Шундый сарай бөтен кеше керә алмый анда, бөтен кешегә булмый ул. Кызыгып китәләр, җәннәттә яшәгән кешеләр дә аңа кызыгачаклар ди шушы сарайга ди. Рубиннан гына салынган. Бу сарайда яшәячәкләр ди фәкыйрь пәйгамбәрләр, фәкыйрь иманлы кешеләр һәм фәкыйрь шаһидләр. Бөтен шаһид та кермәй анда, фәкыйрь генә керә. Бөтен пәйгамбәр дә керми, фәкыйрь пәйгамбәр генә керә. Һәм бөтен мөэминнәр керми, фәкыйрь мөэминнәр генә шунда керә. Шунда тора. Бу җәннәттә. Шулай җәннәткә кергәч, анда да әзрәк классификация бар, шулай бит. Әзрәк социаль статус банда да әзрәк югарырак икән. Ләкин бу фәкыйрьләр өчен генә, байлар өчен түгел. Бу дөньяда фәкыйрь булган кеше өчен, иманлы кеше өчен әлбәттә. Икенче дәрәҗәдә фәкыйрь кешеләр җәннәткә ярты көнгә иртәрәк керерләр ди, байларга караганда. Җәннәткә чират, фейс контроль. Җәннәткә кергән вакытта фәкыйрьләр ярты көнгә иртәрәк керәчәк. Ярты көн ул Аллаһ Тәгалә каршында 500 ел. Аллаһ Тәгаләнең бер көне безнең 1000 ел. 500 елга фәкыйрьләр иртәрәк керәчәк җәннәткә, байлар басып кала. Чөнки бу дөньяда байлар чиратсыз күп җиргә керәләр. Күп әйберләрен алалар, шулай бит рәхәтләнеп йөриләр. Фәкыйрьләр мәхрум күп әйбердән. Хәтта үзләренең авылларыннан кайбер фәкыйрьләр чыга алмыйлар, чөнки акчалар юк. Менә җәннәткә кергән вакытта алар инде чиратсыз керәчәкләр ди. Алар анда кергәч, күпме телиләр шуның кадәр җәннәтнең ләззәтләрен татыячаклар. Хәтта Сөләйман алейһиссәлам бай булганы өчен башка пәйгамбәрләрдән караганда җәннәткә 40 көнгә соңрак керә. Сөләйман алейһиссәлам ул бит инде җиннәр белән идәрә иткән. Аның күпме байлыгы, сарайлары булган. Рәхәтләнеп бер җирнең теләсә кайсы төбәгендә ул сугышлар белән йөри торган булган. Бөтен әйбер аныкы. Шул байлыгы өчен
ул 40 көнгә башка пәйгамбәрләргә караганда соңрак керә җәннәткә. Башка пәйгамбәрләр андый бай булмаганнар. Өченчесе дә мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә фәкыйрь кеше ихлас күңелдән субханаллаһи вальхамдулиллаһи ва ла илаһа илляллаһ валлаһу акбар дип әйтсә, ул шушы сүзе өчен байлар алмаган савапны алыр ди. Менә бу зикр өчен байларга андый савап булмый. Бу фәкыйрьләргә генә бундай савап була. Теге байлар бу зикрне әйтмәсен дигән сүз түгел ул, әлбәттә. Әмма фәкыйрьләр бу зикрдән күбрәк савап алачак байларга караганда. Бу сүзләрне бай кеше ихлас күңелдән әйтсә дә ди, хәтта 10,000 дирхам садака бирсә дә ди, ул мондый савапны ала алмаячак. Мондый савапны ала алмаячак фәкыйрьләр алган савапны ди. Шушы сүз өчен. Ни өчен? Чөнки фәкыйрь кеше фәкыйрь халәттә дә Аллаһы Тәгаләгә шөкр кыла һәм аны мактый. Бай килеш Аллаһ Тәгаләне мактарга җиңелрәк. Бай килеш. Шулай бит. Мерседеста утырып йөргәндә генә, рестораннарда ашаганда гына дуга кылырга, намаз укырга, зикр әйтергә җиңелрәк. Фәкыйрь хәлеңдә зикр кылу, я булмаса Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылу авыррак. Шуңа күрә, менә мин кая гына барсам да, мәҗлесләрдә фәкыйрьрәк кешеләрне күрсәм, аларда агрессия бик зур. Аларны намазга бастырырга бик авыр. Чөнки аларның Аллаһ Тәгаләгә претензиялары күп. Шикаятләре күп. Нишләп? Менә бер бай, без бай түгел, менә шундый нәрсә. Әмма әгәр дә мондый кешеләр намазда булса, шөкр кылса, Аллаһ Тәгаләне мактаса, байлар ала алмаган савапны алачак ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу сүзләрне теге вакил фәкыйрьләргә кайтып әйткәч, алар әйтәләр: "Я Аллаһыбыз, я Аллаһым, без риза диләр." Ягъни алар шушы хәлләренә ризалыкларын белдерәләр. Үзләренең фәкыйрь булсалар да, без шуңа риза, без бу дөньяны фәкыйрь яшәргә әзер ди. Әмма син вәгъдә иткән шушы нигъмәтләрне ишетеп, безгә бу халәтебез инде күркәмрәк диләр. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә кемдер әйтер, бу психологик чара. Кеше бит инде тели бу дөньяда да әйбәт яшәргә, тегендә дә әйбәт яшәргә, әмма алай булмый ул. Бу дөньяда әйбәт яшәгән кеше, бу дөньяда җиңел яшәгән кеше, теге дөньяда иманлы булса да, аның дәрәҗәсе түбәнрәк була. Фәкыйрьләргә караганда, авыруларга караганда, зәгыйфләргә һәм мазлумларга караганда. Барыбер дәрәҗәсе түбәнрәк була. Иманлы булып җәннәткә кирсә дә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә шуны әйтергә тели. Фәрештәләр Аллаһы Тәгаләгә әйтәләр икән: "И Раббым, и Раббыбыз, син шушы җирне ди, кафирләргә җәеп салдың һәм аларга бәла каза бирмисең ди." Фәрештәләр әйтә: "Син шушы җирне кафирләргә җәеп салдың һәм бәла каза бирмисең." Чыннан да карап торасың качагында, нишләп мөселман булмаган кешеләр, Алланы белмәгән кешеләр рәхәт яшиләр. Бар кешеләр Таиландта яшиләр, интернеттан эш алып баралар, берни проблемалары юк. Мөселман кешесе Таиландка күчсә торырга, интернеттан гына эшләргә, аның икенче көндә проблемалары башлана. Барбер монда кайтырга кирәк, барбер эшне алып барырга туры килә, хәтта бизнесмен булсын. Шуңа күрә фәрештәләр әйтә: "Ничек алай ул?" ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, аларга Табухны күрсәтә дә: "Менә бу Табухны мин әзерләдем ул кафирләргә" ди. Монда булган бөтен газап аларга ди. Фәрештәләр әйтә: "Моннан котылу юк" ди. Моннан котылу юк ди. Шуннан соң фәрештәләр сорыйлар: "И Аллаһ, син шушы җирне мөселманнарга бирмәдең һәм аларга бәла каза бирәсең" ди. Иманлы кешеләргә бирмәдең ди. Алар һаман бәла каза күрәләр, авырыйлар, сыналалар һаман шулай бит, кемдер ялаяга рәнҗитә, бер бәхет күрмиләр ди. Аллаһ Тәгалә җәннәтне күрсәтә дә, менә бу алар өчен ди. Менә бу алар өчен ди. Менә бу алар өчен. Алар фәкыйрьләр булдылар ди, сыналдылар, авырдылар, бәла казага дучар булдылар, хәзер бу алар өчен ди. Фәрештәләр әйтә:
Bundan да күбрәк ниғмәтләр була алмас ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда иң мөһим әйбер ул мал түгел, ул иман. Авырсаң да иманлы булырга кирәк, фәкыйрь булсаң да иманлы булырга кирәк, бай булсаң да иманлы булырга кирәк. Шуңа күрә кемнеңдер акчасы булмый икән, фәкыйрлек икән, мохтаҗ икән, күңелен төшермәсен бер вакытта да. Чөнки Аллаһы Тәгалә аның өчен иң хәерлесен әзерләп куйган. Иң хәерлесен, җәннәтен әзерләп куйган һәм шушында язылган әйберләр аңа вәгъдә ителгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әл-мукаффируна хумул асфалун." Кемнең акчасы күп, малы күп, алар түбән дәрәҗәдә булырлар ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Бу дөньяда киресенчә, кемнең акчасы күп, малы күп, алар дәрәҗәдә. Хәтта менә шушында бер олигарх килеп керсә мәчеткә, без хәзер мин вагазны туктатам да, фәлән, ни давай, әзрәк әйтик, кысылып китегез әле. Шулай бит инде. Шулай. Дөрес ул. Галимнәр әйтә, байлык ул ут кебек ди. Аннан ерак торсаң туңасың ди, якын килсәң янасың ди. Шуңа күрә дә байлар белән дә шундый мөнәсәбәттә булырга кирәк ди. Шулай дөрес. Бу дөньяда аларга дәрәҗә. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, алар түбәнсетелгән булырлар байлар ди. Ни өчен? Әгәр алар мөселман булмасалар, аңлашыла, иманлы булмасалар, алар инде җәннәткә керә алмыйлар. Әмма җәннәткә керсәләр дә, аларның дәрәҗәсе фәкыйрьләргә караганда түбәнрәк була. Соңрак җәннәткә керәләр, җәннәттә әзрәк аларга байлык була. Бу дөньяда рәхәт яшәгәннәр өчен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Илля ман кала бил мали һакәза ва һакәза арбага маррат ва калилун минхум." Ләкин шул бай түбәнсетелмәгән булыр, кем алга да, артка да, уңга да, сулга да садака тарата. Ягъни үз акчасын гел садака итеп тарата. Эшли тарата. Ләкин алар бик әз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Алар бик әз ди. Чыннан да андый кешеләр бик аз, байлар арасында уңга, сулга, алга, артка шулай бит садака таратып биргән кешеләр бик аз. Килеп сорасаң да бирмиләр. Эшлә диләр. Мин эшләп таптым диләр. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, шундый халәт ди байларның ди. Көнләшергә кирәк түгел, шулай бит шуңа күрә дә байлардан, байларга мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде уйланырга кирәк. Әлбәттә байлыкны таратып бетерү дигән сүз түгел, һәм мин бүген в квартираны бүләк иттем, хатынны айырдым да, иске штан киеп урамга чыгып киттем дигән сүз түгел бу. Әмма байлыкка карата шулай бит, байлыкка карап масаерга да кирәкми дигән сүз бу. Байлыгыңа карап масаерга кирәкми, менә мин монда да хуҗа, тегендә дә хуҗа дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шуны безгә аңлата. Инде русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о бедности. Бедности материальном, то есть не духовном, не так далее, а бедности материальном. Как бы ни было, когда у нас нет денег или не хватает денег на что-то, это все равно неудобство. Это все равно неудобство, проблемы определенные. Поэтому каждый из нас, в том числе и ваш покорный слуга, хотят быть богатыми и ни в чем не нуждаться. Потому что богатство – это своего рода свобода. Идешь, покупаешь, что хочешь, едешь куда хочешь, решаешь проблему с кем хочешь, как хочешь. И поэтому каждый мечтает об этом, каждый думает об этом. Даже если кто-то говорит вслух, что он не хочет быть богатым, в душе он хочет быть богатым. Это не секрет. Но Аллах Тааля дает нам то, что лучше для нас. Богатство, оно не зависит от работы, оно не зависит просто от твоего желания. Богатство зависит от того, что для тебя Аллах пожелал наилучшим образом. Богатые не должны обольщаться, что они много работают, супер-пупер гении, поэтому они зарабатывают много. Нет. Сегодня ты гений, завтра ты сделал неудачную сделку и все потерял. Это все от Аллаха.
Все от Аллаха. И бедный тоже не должен думать, что он бедный, потому что он мало работает. Только один человек в своей жизни признался, но он действительно лентяй. В России, говорит, жить хорошо, туда-сюда. Я говорю, а почему же ты плохо живешь? Он сказал, потому что я лентяй. Говорит. Один человек только признался мне. Ну, еще я сам себе в зеркало, наверное, признался. Но, тем не менее, есть в основном люди богатые, то есть работают. Ну, и бедные тоже работают. Тоже работают. Тоже ходят где-то куда-то в командировке. Но они работают на кого-то, правильно. Разбогатеть они не могут. Они пытаются, может быть, бизнес начать. Банкротиться, не получается. Не надо переживать. Это нормально. Значит, Аллах Тааля дал тебе эту участь. Всякий должен стараться, конечно, заработать на хлеб. Стараться разбогатеть ради Аллаха, чтобы помогать другим. Но если не получается, он не должен переживать. Мы же переживаем. Нас съедает не бедность, нас съедает переживание. Чувство неполноценности. Чувство унижения, что ты хуже других и так далее. Вот этого переживания быть не должно, потому как посланник Аллаха очень много говорил про бедных и бедноту, что впору им завидовать даже. В одном из своих хадисов пророк сказал: «Аллахумма ман ахаббани фарзуху л-афафа валь-кафафа, ва ман абгадани фаактир маляху ва валядаху». Аллах Тааля пророк делал дуа и говорил: «О Аллах, кто любит меня, дай ему чистоту совести, чистоту репутации, жизни, потомства и так далее. И дай ему достаток. Не богатство, а достаток. Чтобы он не ходил, не побирался, но это не значит, что он богатый. У него хватает. Вот это как многие из нас. Вроде бы хватает на жизнь. То есть ты одет, у тебя есть что кушать, живешь где-то, да, дети обучаются, они же не ходят босиком по улице, они все равно обучаются. Где-то, но все равно обучаются. Но хочется же всегда больше, как бы, да? Но это уже достаток. Аль-кафафа называется. А вот, говорит, кто меня не любит, пророк говорит, увеличь его имущество и детей. Понимаете? Когда ты человеку говоришь: «О Аллах, увеличь его имущество и детей», ты спасибо, говоришь, да? Спасибо, какой хороший дуа ты мне делаешь. А это плохой дуа, оказывается. А оказывается, это плохой дуа. Пророк делал такой дуа для тех, кто его не любит. Зачем? Чтобы они были обольщены этим миром. Чтобы они получали наслаждение от этого мира, но чтобы там уже никто ничего не получил. Это для тех, кто не любит посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому чем сильнее вы его любите, тем меньше у вас детей, да? Тем меньше у вас имущества. Я вам сейчас раскрываю секреты богатства, дорогие друзья, но это богатство только земное богатство. В ахирате за это ничего не будет. Если делать все наоборот, можно разбогатеть. Также пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: «Аль-факру машаккатун фид дунья». Беднота – это тяжесть, бремя в этой жизни. Масарратун фил ахира, но радость в ахирате. Но радость в ахирате. Почему? Из-за того, что ты терпел, благодарил Аллаха, поклонялся Ему. Из-за того, что ты чего-то был лишен, Аллах Тааля это компенсирует. Чем меньше ты получаешь в этом мире, тем больше компенсации у тебя перед Аллахом. И наоборот. Богатым людям благодарить Аллаха легче. Богатым людям. Потому что им есть за что благодарить. А вот если бедный благодарит Аллаха, это искренне, и это более богобоязненнее. Если бедный проводит в мечети больше времени, не от безделья, а потому что от богобоязненности. Если он больше поклоняется, больше зикра говорит, то для его поклонения это лучше поклонение богача. У богача есть за что благодарить. Есть за что говорить альхамдулилля. Его альхамдулилля это просто благодарность.
А альхамдулилля бедняка – это довольство и благодарность. Довольство тем, что он имеет вот сейчас, или тем, что он не имеет. То есть он абсолютно доволен Аллахом. Абсолютно. Факих говорил от слов посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, мусульманину нужно любить бедность и бедняков, даже если он является богачом, ибо в любви к беднякам есть любовь к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Поистине великий и всемогущий Аллах повелел своему посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, любить бедняков и быть близким к ним. Любовь к беднякам – это от любви к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. От любви к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Не разделение людей. Ты не делишь людей на бедных или богатых. Богатому человеку с бедным человеком говорить неудобно. Честно скажу. Бедный, у него какие-то свои заморочки, да, у богатого свои. Говорят же, богатый никогда не поймет бедного. Сытый голодного не вразумеет. Это действительно правильно. Богатый человек, когда ты ему говоришь, например, я с утра не ел, когда ты говоришь богатому, я с утра не ел, ты предполагаешь, что у тебя есть нечего, а богатый думает, он на диете. Потому что у него в голову даже не может прийти, что у человека нет еды. Не надо на него обижаться за это. Это действительно так. Если он из окна Мерседеса смотрит, это Мерседес, я просто утрирую, тут может быть любой там, дорогая машина, смотрит на людей и говорит, как люди хорошо пешком ходят, спортом занимаются. Он даже не может подумать, что у них просто нет машины. Он судит всех уже по себе. Если бедный человек придет к богатому и скажет, у меня машина в сервисе сломалась, богатый подумает, наверное, хочет пешком походить. Он не думает, что этот бедный не может починить машину, потому что денег нет у него. У него машина-то уже АК там какого-то года. Поэтому обижаться на богатых ни в коем случае не стоит. Они не со зла. И унижаться перед ними ни в коем случае не стоит, если ты беден. Смысла нет, он тебя никогда не поймет. Он тебя никогда не поймет. Даже если ты придешь и скажешь, пожалуйста, подари мне iPhone 7. Да? Он скажет, iPhone это зло. Брат, не надо тебе. Он тебя никогда не поймет. Потому что у него есть iPhone, он не поймет, что такое что-то желать, и у тебя нет возможности это купить. Этого не поймет он. Потому что он захотел, пошел, купил. У него нет такого, что человек утром встает, думает об этом, ложится, думает об этом, намаз читает, думает об этом, просит об этом Аллах Тааля. Он это не понимает. Поэтому обижаться на него не стоит. Если он тебе говорит, что это зло, не надо тебе, скажи, альхамдулилля, и уйди от него. Подойди к бедному и у него спроси. Возможно, он найдет решение твоей проблемы. Скинутся 30 бедных человек и купит ему один iPhone. А богатый, он что-то, он скажет, брат, не думай об этом, читай Коран там, туда-сюда. Почему любовь к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, это и есть любовь к беднякам? Однажды к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, подошел Уяйна ибн Хасим. Он был богатым человеком, предводителем арабов. Так скажем, титул у него был определенный. А рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сидели бедняки, как Сальман аль-Фариси и так далее. Несколько бедняков сидели рядом с ним. Он подошел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, я хочу, говорит, с тобой поговорить, но наедине, не с этими как бы. Да? Не с этими. Другой маджлис пойдем. Аналогии может быть и в этом мире. Да? Богатый человек приходит к хазряту, хазрят, давай на свой маджлис тебя зовем. Ты оставь этих. Чего там они сидят, там 5 человек, что-то у тебя там берут знания. Оставь ты их, давай пошли к нам. И тогда Аллах Тааля ниспослал аят посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Бисмиллахи рахмани рахим.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي ويريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Ты, говорит, терпи, держи себя, говорит пророк, саллаллаху Аллах Тааля говорит. Вместе с теми, кто вызывает к Аллаху днем и ночью, когда им хорошо, когда им плохо, и желают только довольства Аллаха Субханаху ва Тааля, и не смотри на богатство этого мира. То есть, если рядом с тобой сидят богобоязненные люди, хоть они и бедняки, они заслуживают большего внимания, чем какой-то надменный богач, который брезгает сидеть вместе с обычными людьми. Поэтому, говорит, любовь к беднякам – это любовь к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Акфиру магрифат аль-фукара, ваттахаду андахум аль-аяди, фа инна лахум дауля». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: побольше узнавайте о бедняках, берите их за руки, то есть ходите вместе с ними, у них есть власть, у бедняков. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, у них есть власть. Какая власть может быть у бедняка? Чё? Зачем сидеть с этими бедняками вместе в одном маджлисе? Понимаете? Есть большая мудрость, когда ты сидишь с бедняками. Я хочу посоветовать, может, здесь есть, может быть, богатые люди. Надо почаще сидеть с бедняками. Какие-то маджлисы, если устраивать не только среди бизнесменов и богатых своих друзей, а сидеть вместе с бедняками. Понимаете, иногда богатые люди даже уроки заказывают отдельно, только для богатых. Таких знаний не бывает. Таких знаний не бывает. Еще раз вам говорю. Где есть бедняки в маджлисе или в каком-нибудь уроке, только там могут быть знания. Только там. Все. Почему у них есть власть? Когда ты сидишь с ними, богатый должен молчать. Он не должен говорить. Когда богатый приходит в маджлис, там сидят бедные, он должен молчать. Почему? Потому что если он заговорит, он всякую ерунду будет нести. Бедному этого не понять. Он будет парить где-то над облаками. Он должен прочувствовать, о чем говорят бедняки, что их волнует, что их беспокоит. А чтобы это понять, надо молчать. И когда он ощутит, проникнется, тогда он сможет уже понять и помогать. А до этого нет. До этого нет. Ну и какая же власть у бедняков? Спросили сахабы и Расуль Аллах, «Вама даулятуху?» Пророк, саллаллаху алейхи говорит: «Иза кана йоум аль-киямати киля лахум». В судный день скажут беднякам: «Унзуру ман атагамакум кисратан, васакакум шурбатан, вакасакум thawban, вахуду биядихи, thумма мду бихи иля аль-джанна». В судный день беднякам скажут: смотрите на тех, кто вас кормил куском еды, кто поил вас глотком воды, и кто одевал вас одеждой, берите их за руки и входите в рай. И входите в рай. В этом мире богатые люди берут с собой бедняков в рестораны разные, какие-то VIP-организации, VIP-маджлисы, да? Бедный человек не может туда войти, ему надо примазаться к какому-то богатому, сказать: я его знаю там, да, и зайти потом туда. Но в судный день в рай будут вводить бедняки. Богатые будут смотреть: я тебе помогал, да, там, я там тебе давал. Бедняк: ну ладно, давай, со мной в рай, так и быть. Кто-то скажет: я тебе помогал, бедняк скажет: ты что, с ума сошел, я тебя не знаю. Да, ты со мной стоял на мазе. Да, мы с тобой в маджлисе как-то сидели. И даже я к тебе письма писал, с просьбой приходил. А ты меня не замечал. Ты мой знакомый, но не более того. И все.
Вот это и есть власть, дорогие друзья, истинная. Истинная власть только будет в судный день. В этом мире ни у богатства, ни у власти, ни у одежды, ни у еды нет никакой ценности. Потому что все это тленно и бренно, все это в этом мире остается. У этих вещей нет смысла вообще. Копить богатство нет смысла, ты все равно оставляешь. От власти нет смысла, все равно власть уходит. Остается только одно. Отношение. Отношение. Правильное отношение к людям. Поэтому вот это мы должны и беречь, дорогие друзья. Мусульмане будут богатыми. Пророк ﷺ сказал, что у каждой уммы есть свое испытание. Фитна. Испытание моей уммы, Пророк ﷺ сказал, это деньги. Это имущество. Потому что люди до нас жили очень бедно. Мы вот умма пророка Мухаммада ﷺ. Таких богатств, как у нас, даже у бедных, не было тогда у богатых. Не было такого. Сейчас бедный, да, который закат не платит, вы посмотрите, у него сытая морда, правильно? Правильно? Он же не худой. Он же не худой. Худой, наоборот, богатый, потому что он на диете сидит. Он уже прочитал там кучу книг, что надо худеть, чтобы дольше прожить. А бедный человек, он что-то есть, да, он уже за фигурой не следит. А раньше худые были как раз бедные люди. Если ты худой, значит, все, ты бедный. Это уже видно было по твоему лицу. Раньше такого не было. Мы, умма пророка Мухаммада, ﷺ, богатые. Но богатые стали еще богаче, конечно. Но это испытание для нас. Это выводит нас иногда из колеи, мы забываем о религии, о поклонении, думая об этих земных богатствах. Иногда религию даже мы берем для того, чтобы разбогатеть. Религия нужна для того, чтобы разбогатеть иногда. Когда ты просишь у Аллаха что-то, молишься, зачем ты это делаешь? Иногда просто, чтобы разбогатеть. Когда человек лучше не живет, приходя в ислам, иногда он бросает даже ислам. И говорит: о, Аллах, я живу, вот я молюсь, как бы все нормально, а где деньги-то? Власть. Женщины. Нет ничего. Ты не выполняешь свой договор со своей стороны. Это испытание. Поэтому мы правильно должны отнестись к этому испытанию, дорогие друзья. Богатые больше нуждаются в бедных, чем бедные в богатых. Главное для бедного – это не входить в долги. Вот это и есть кафаф, достаток. Надо просить у Аллаха вот это. Если ты уйдешь без долгов, ну ты беден, уйдешь без долгов, ты уйдешь свободным. После тебя останутся родственники, которые будут искренне плакать по тебе, они будут делить твое имущество. После тебя не будет чего-то, за что ты будешь отвечать. Вот это истинное богатство. Поэтому, если у вас есть вот это, значит, мы должны быть довольными. А если есть богатство, то надо быстрее увеличивать это богатство, чтобы помогать остальным. Чтобы помогать остальным в 4 стороны. Вперед, назад, и вправо, и влево. Не думая только о себе. Вот тогда, дорогие друзья, будет нормально. Еще раз хочу сказать, что богатые, дорогие друзья, бедным ничем не обязаны. Они обязаны перед Аллахом. Если богатый купил машину, отнеситесь к этому спокойно. А если поменял квартиру, отнеситесь к этому спокойно. Он отвечает перед Аллахом, а не перед вами. А у вас свой расчет, свой ответ. Чем меньше этот расчет и ответ, тем проще. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.